Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез конгресс мөнбәре тапшыруын карыйсыз. Июнь айы сабан туйлары иң күп уздырылган ай буларак истә калачак. Ул кайларда гына гөрләмәде. Милли бәйрәмебездә татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә бик теләп бәйрәм итте. Шундый матур милли бәйрәмнәребезнең берсе Алтай краенда да узды. Һәм анда безнең хезмәттәшебез Алмаз Нургалиев катнашты. Алтай краенда үзе күргәннәр белән, ул безнең белән дә уртаклаша. Исәнмесез, Алмаз? Хәерле көннәр. Алтай краенда кай тирәләрдә үткәрелде әлеге сабан туй, һәм анда безнең татарларыбыз ни дәрәҗәдә күп, ничек итеп оештырганнар сабан туен, сораулар бик күп, һәм сез алар хакында үзегез тәртипкә салып, әкренләп безгә сөйләп бирерсез дип уйлыйм. Чынлап та бик күңелле генә сәяхәттә булып кайтырга туры килде. Минем булган җирем ул Беленки авылы, Угловский районында урнашкан. Бу инде безнең Алтай өлкәсенең иң почмагында урнашкан авыл. Шуннан да бу авылда әле сабан туй белүемчә икенче тапкырына үтүенә карамастан бик күңелле итеп уздырдылар. Һәм тагын әйтеп китәсем килә, монда сабан туйга түгел, авылның 155 еллыгында уздырдылар. Демәк, гасырдан артык. Гасырдан артык дип киләләр. Инде бу архивка бәйләп кенә бу саннарны әйтәләр. Үзләренең фикеренчә инде аңа кадәр үк 155 елга кадәр үк инде анда халык яшәгән дип беләләр үзләре инде. Үзләренең сөйләүләре буенча. Татарларыбыз кайда гына яшәми. Нинди генә уңайлымы, уңайсызмы нокталарда яшәми җир шарының. Менә тагын бер тапкыр мин моның шаһиты булдым. Беренче Аллага шөкер, үзебезнең Татарстаныбызда яшибез әле дип уйлап куясың. Бу табигать ягыннан да инде кырысрак яклар, бу яклар монда безнең кысмагында кара туфрак түгел, кымлыклар. Инде Казакстан җилләре исә дигәндә инде Казакстанның чигендә урнашкан әлегә ул. Ләкин ничек булмасын, милләттәшләребез бу якларда да матур итеп яшәп яталар. Һәм дә инде сабан туйга әлеге бәйрәмгә генә килсәк тә, бик матур итеп нәкъ сабан туйнчыкларга тиеш, татар сабан туе, татар чаралары, нәкъ алар мәшһүр традицияләрне үтәп, шу йолаларны үтәп эшләргә тырышканнар, һәм дә инде булдырганнар да әлеге бәйрәмне. Менә бу бит инде чынлап та бик ерак урнашкан бездән, һәм еракка киткән саен ничектер барыбер милли гореф-гадәтләрне, йолаларны саклауда ул кыенлаша. Син шул яшәгән җирлеккә яраклаша башлыйсың. Менә бу өлкәдә яшәүче, Алтай краенда яшәүче милләттәшләребез ни дәрәҗәдә үзләренең йолаларын саклап калганнар? Һәм менә бу сабан туе уеннарында, сабан туеның барышында ничегрәк сизелә? Нәкъ менә сабан туйга киләбез икән, монда Дулкын оешмасында чакырганнар. Үзебезнең татарлар Барнауылдан килеп, алар әлеге сабан туйны оештырырга, уеннарның кагыйдәләрен өйрәтү максатыннан килгәннәр, һәм шуннан да инде мин аермасын сизмәдем дияргә мөмкин. Мәсәлән, безнең Татарстанда ничек уза, Татарстан авылларында сабан туй һәм дә инде анда. Йолаларга килгәндә беренчән телне беләләр. Бусы инде үрнәк. Үрнәк, монда әби-бабайларга түгел, монда яшьләр арасында да татарча сөйләшкән кешеләр булды. Һәм бу миңа калса күрсәткеч, һәм дә инде башкаларга да үрнәк. Бу бит инде Алтай краендагы менә Бугабга ди бер авылда татар тел дәресе дә юк дигән сүз. Анда бит инде өйрәтелми. Монда кызганычка инде мәктәпләрдә биткән. Менә шуннан да бүгенге көндә бу авыл инде халыкка зәйгән. Монда 116 кеше яшәп ята. Авылдан халык китә. Өйләрен ташлап китәләр. Һәм менә шунда җан атар дип әйтегән татар халкы өчен җан атар. Рәшид Якубович Мөселманов дигән кеше яшәп ята. Менә шу кеше оештырган чаралар инде башында торучы, дөресрәге. Алар менә шу ташландык йортлардан төрле экспонат дип әйтергә мөмкин. Кешеләр калдырып киткән әйберләрне җыйганнар. Кешеләр калдырып киткән әйберләрне бу үтүк тә булырга мөмкин. Монда һәм музей ясаганнар. Бу музейда нәрсә генә юк. Монда авыл өчен андый музей күрү, ул шуннан да минем өчен дә ул бик кызыклы нәрсә булып чыкты. Монда шулык бишектән башлап, анда электән уйнаган скрипка да бар. Нәрсә генә юк анда. Менә нәкъ менә шундый кешеләр ярдәмендә әлеге йолалар телебез сакланып киләдер дә. Менә шундый кичкенә авылларда.
Менә без бит инде һәр вакытта да әйтәбез, югалып бара авыллар һәм алар арасында Россия күләмендә дә татар авыллары шактый күп югала дип. Әгәр дә инде сез әйткәнчә менә шушындый җанатар кешеләр бар икән, менә шушындый кешеләр безнең авылларыбызны югалып бара торган авылларыбызны сакларга тырыша икән, бу бар тик мактауга гына лаек нәрсә. Һәм инде менә бу кабаттан Сабан туена әйләнеп кайтсак, халык Сабан туенда, Сабан туе үткәрелә әлбәттә, уеннар да үткәрелә. Халыкның активлыгы, татарларның активлыгы бүген ни дәрәҗәдә Сабан туенда? Монда мин алдан әйтеп китерим, халыкка түгел, район администрациясының активлыгы. Әлеге чарада, мәсәлән, район башлыгы катнашты, Веллер Валерий Ивольдович дигән кеше. Бу кеше инде канында немец каны акса да, әйтүенчә инде анда Сибир каны да, Сибир татарлары канында бар дип әйтеп китте ул. Менә шушы кеше, ягъни менә башлык, ул бөтен әлеге чараларга ярдәм итеп килә. Һәм активлыкка килгәндә мен тагын нәрсә әйтеп китәсем килде. Әлеге чарада төбәкнең 7 районыннан катнашучы булган. Булар инде чараны карарга килүчеләр дә, һәм дә чыгыш та ясарга килүчеләр монда бар иде. Әлеге Сабан туйлар үткәрү ул башка милләтләр белән аралашу чарасы да. Нәкъ бу Сабан туйда уеннар узганда, монда татарларга түгел, татарлар уйнап, ягъни анда теге урыслар һәм башка милләтләр кырыйда басып кына калмады. Алар бергәләшеп уйнадылар, бергәләшеп җырладылар. Һәм нинди кызыгай бер, алар шараның азагында өстәлләр әзерләгәннәр иде. Монда инде урысы да, татары да, бөтен милләтләр бар. Бардасы да анда бергәләшеп утырып бәйрәм иттеләр. Алар анда бергәләшеп татарча җырладылар, урысча да җырладылар. Ягъни анда кай вакытта күргә туры килә, шундыйрак нәрсә бер төркемнәргә бүлешеп, бүленешеп бетәләр. Ә монда бергәләп, барсы бергәләшеп, җырлап, биеп, күңел ачтылар. Шуннан да менә карап торырга да, катнашырга да күңелле чара булды дип әйтәсем килә. Һәм менә Россиянең ниндидер бер ерак төбәгендә, Алтай краенда татарларның менә шушылай башка милләт вәкилләрендә үз тирәсенә җыеп, берләшеп, дуслашып яшәве, менә шундый Сабан туйларын үткәрүе, ул бит инде нәрсә генә булса да безнең татарның горурлыгы. Шуңа күрә менә мондый бәйрәмнәребез чынлап та ул инде хәзер әйтәләр, Сабан туе ил күләм бәйрәмгә әйләнеп бара дип. Менә бу моның бер дәлиле дип уйлыйм. Халкыбыз менә шундый җанатар уллары, кызлары булуы. Һәм әйткәнемчә инде менә башка милләттән булса да, район башлыкларының шулай җанаты бирүләре һәм дә инде тагын да ешрак үткәрергә кирәк дигән фикерләр әйтүе, булар әлбәттә сөендерәләр. Алтай краенда булсын, кая булсын, менә мондый татар авылларын саклап калырдай кешеләр булсын иде. Һәм әлбәттә, әле Алтай краена, менә шушы татарча әйтик әле, Бөкре авылына, татар авылына кабаттан да Сабан туена барырга язсын. 10 елдан соң да, 15 елдан соң да, һәм әлбәттә, андагы милләттәшләребезне күрергә, анда татарча һаман да сөйләшүче яшьләрне күрергә язсын. Ә инде Алтай краеннан шундый ерак елдан кайтып, бүген безгә үзегезнең шунда алган кичерешләрегез хакында сөйләгән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта Алтай краендагы Сабан туйда һәм шулай ук Бөкре авылының 155 еллыгына багышланган чараны күреп кайткан һәм шунда катнашкан хезмәттәшебез Алмаз Нургалиев булды. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.